Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Соңгы 1-2 көндә яуган яңгырларга сөенүчеләр күп булгандар. Юкса, игенче генә түгел, бакчачылар да, авыл кешесе дә туфрак корыды дип борчыла башлаган иде. Алма агачларының төбенә күп итеп су сибүчеләр дә булды. Әнә шулай, табигать безне һәр даим үзенең мөгъҗизалары белән шаккатырып тора. Кыркозларын гына алыйк. Алар безнең тирәдә язын кайтышлый гына туктала иде. Көзен киткәндә биектән аларның кыйгаклаган тавышларын ишетеп кенә озатып калдык моңарчы. Менә 2 ел инде алар көзендә арчаның балык күленә төшәргә гадәтләнде. Басуга барып кукуруз ашап кайталар да күлгә кайтып утыралар. Шул рәвешле көч туплап, ноябрь башында гына җылы якларга кузгала казлар. Бүгенге чыгарлышта кыргый кошлардан күчүче афат, ветеринарлар кош гриппына каршы көрәшергә әзер. Авыл җирлекләрен комплекслы үстерү программасы ничек үтәлә? Моның белән Россия авыл хуҗалыгы министры Оксана Лут Биектау районына барып танышты. Авылга яңача сулыш өргән кооперативлар, Күкмара асулын башка район вәкилләре дә килеп өйрәнә. 6 еллык тәнәфестән соң башланган эшләр. Шүпрәле кулланучылар җәмгыятеннән безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Тапшыру башында юкка гына кыркозларын телгә алмадым. Аларның күчекчере авыл хуҗалыгы өчен хәвефле ди ветеринарлар. Чөнки кыргый кошлар кош гриппы афатын күчереп йөртүче булып торалар. Үзләре бу чир белән авырып үлмәскә дә мөмкиннәр. Тик менә авылда асрала торган йорт кошларını йоктырсалар, алары ягылып җан тәслим кыла инде. Шуларны истә тотып, Татарстанның баш дәүләт ветеринария идарәсе Балтачта кош гриппына каршы өйрәнүләр үткәрде. Узган ел Лениногорскидагы кошчылык фабрикасына зур зыян салган иде бу афат. Быел андый очраклар күзәтелмәде республикада. Аның каравы күрше Киров өлкәсендә 10 очракны теркәгәннәр. Шуңа бу өйрәнүләргә безгә терәлеп тора торган күрше республиканың ветеринарлары да чакырылган иде. Теманы киләсе видеоязмада дәвам итәрбез. Балташ районының бер хуҗалыгында кош гриппы табылган. Бу хәбәрне алуга әлеге торак пунктта карантин игълан ителә. Ветеринарлар тиз арада шул урынга барып, үлгән кошларны тикшерүгә җибәрә. Әлбәттә, бу күренешләр чын түгел, төбәк-ара команда штаб өйрәнүләре өчен риваять кенә. Ветеринар укулар елына 3 тапкыр уздырыла. Бүгенгесе кыргый фауна арасында югары патогенлы кош гриппын юк итүгә багышланган өйрәнүләр. Монда инде максаттар куелган, ничек район службасы эшләргә тиеш, республика службасы бу чирне тизне бетереш чиракта. Бу йыгышы чирне никадәр генә таратмаска тырышсалар да, аннан качып кытылып булмый. Быел Россиядә дә кош гриппы белән бәйле шактый очраклар күзәтелгән. Россия буенча бу елгысы елда 12 субъектта теркәлде. 20-дән артык вспышка случай. Шуның 8-е йорт кошларында, йорт кошлары арасында, 12-се шуларның кыргый кошлары арасында. Шунысы сөендерә, быел Татарстанда мондый авыру табылган урыннар күзәтелмәгән. Ләкин иминлекне саклау җиңелеш түгел. Яздан алып кара көзгә чаклы уяулыкны сакларга кирәк ди белгечләр. Бигрәк тә хәзер, көз көне. Кыргый кошларның миграциясе авыруны китереп чыгара торган иң хәтәр вакыт булып санала. Хәзер кыркозлары, үрдәкләре кайтып киләләр. Алар бит балаларга утыралар, буага утырганда алар вирус калдырырга мөмкинчелеге бар. Алар бу вирустан үзләре үлмиләр, но алар вирусны җертәләр, вирусны носитель дип әйтә инде. Шул чиракта инде авыл халкының козлары, үрдәкләре шул күлгә төшә икән, менә шундый чир килеп чыгара мөмкинчелеге бар. Төбәк-ара укуларга Татарстан Республикасы районнарыннан, шулай ук Киров өлкәсеннән һәм Мария Республикасыннан катнашучылар килгән. Илдар Нигъманов сүзләренчә, мондый чаралар бик мөһим. Алар чын куркыныч янаганда каушап калмаска ярдәм итә. Мәсәлән, Киров өлкәсендә кош гриппы афаты быел да күзәтелгән. На территории региона было выявлено 10 эпизоотических очагов. Безнең җирлектә кош грибының 10 очрагы теркәлде. Инфекция таралуның төп сәбәбе кыргый су кошы Акчарлакта булган. Кош гриппы вируслы авыру. Тиз арада хайваннарның гына түгел, кешеләрне дә зарарларга мөмкин. Нәкъ менә шуның өчен өйрәнүләр барышында тавыклардан анализ алалар. Һәм ул раслангач, монда прививка ярдәм итмәячәге аңлашыла. Тавыкларны йоклаталар. Үлгән кошларны махсус капчыкларга салып, алдан әзерләнгән транспортларда шуның өчен казылган чокырларга илтеп яндыралар. Моның белән генә эш бетми. Бөтен тирә-юньне дезинфекцияләү таләп ителә. Данные учения они нужны.
Мондай укулар бик мөһим. Алар иң беренче чиратта безне берләштерә. Сөйләшүләр алып барганнан соң без шундый нәтиҗәгә килдек. Хайваннар авыруына каршы көрәшне нәкъ менә ветеринар берләшмәләргә якын булган районнар белән алып барырга кирәк. Эпизодиягә каршы махсус җыелма отрядта төзиләр. Монда ветеринария разведкасы, утилизацияләү төркеме, лаборатор диагностикалау төркеме, дезинфекция төркеме һәм башкалар керә. Бу укудагына, учениедагына булып калсын ие. Әмма ләкин без һәр вакытта уя булырга тиеш, һәм һәр вакытта безнең ветеринарий санитария таләпләрен җиренә җиткереп үтәргә тиеш. Күрәсез, авыру килеп чыкса, аннан котылу җиңел эш түгел. Махсус төзелгән отрядлар үз эшләрен башкару гына җитми әле. Алга таба ширне юк итү өчен планлы эш алып бару зарур. Анысын штабтагылар төзеп гамәлгә куя да инде. Кош гриппы чыгу безнең өчен дә бик зыянлы, һәм инде республикабыз экономикасы өчен дә ул бик зыянлы. Шуңа күрә аны булдырмас өчен без инде тиешле чараларны күрергә тиешбез дип саныйм. Инде табылган чакта, килеп чыга калган чакта без үзебез әзер дип саныйм, чөнки инде дәүләт ветеринария службасы да, районыбызда да бөтен махсус службалар аны менә бу учение үтәләр һәм аның турында кисәтелгән һәм нәрсә эшлисен беләләр. Бүгенге өйрәнүләрдә Татарстан ветеринарларының техник яктан коралланышы да югары бәяләнде. Катнашучылар арсеналында төрле транспортлар, шул исәптән УАЗ автомобильләре, ГАЗ-53 һәм КАМАЗ базасындагы дезинфекция җайланмалары, биологик калдыкларны утилләштерү өчен үз бушаткычлар, шулай ук сиптергечләр белән җиһазландырылган ветеринария машиналары тәкъдим ителде. Ветеринарлар үз эшен уңышлы башкарды. Әгәр гадәттән тыш хәл килеп чыга калса, барысы нәкъ менә бүгенгечә эш итәргә бурычлы. Әмма андый афәтләр килеп чыкмасын өчен саклык чараларын җиренә җиткереп үтик җәмәгать. Бу көннәрдә Казанда БРИКС саммиты үткәрелү хакында хәбәрдарсыз инде. Саммит барышында республикага илебезнең күп кенә ведомство җитәкчеләре дә килде. Россиянең авыл хуҗалыгы министры Оксана Лут Биектау районы Куркачи авылына сәфәр кылды. Татарстанның аграр министры Мурат Җаббаров Мәскәү кунагын республикада авыл җирлекләрен комплекслы үстерү программасының ничек тормышка ашырылуы белән дә таныштырды. За период с 20 по 24 год в республику 2020 елдан 2024 елга кадәр республикага 10 миллиард сумнан артык акча җибәрелгән. Татарстан барлык программаларда актив катнаша. Бөтен социаль инженерлык инфраструктуралары белән бәйле юнәлешләр дә тормышка ашырыла. Без бүген шушы программаларның ачык мисалын Кыркачык авылы мәдәният йортында күрдек. Үч ел элек Кукмара районының Шура авылы башында берничә курчак өясе маңына кичкенә сөтчелек фермалары барлыкка килде. Монда һәрбер теләгән кеше Монокорм кооперативына кереп, шул фермаларда сыер асрый ала. Сыерларың үзеңнеке булырга тиеш, яки аларны күрше агрофирмалардан сатып аласың. Иң мөһиме, ул малларыңа азык әзерләү мәшәкатеннән азат ителәсең дигән сүз. Савасы бар дип тә кайгырасы юк. Ветеринарлар килеп, тиешле профилактик чараларны үткәреп китәләр. 3 ел эчендә Кукмара районында шушындый 5 сөтчелек фермасы төзелгән. Без булган Шура авылындагысы 24 башка исәпләнгән 8 ферманы берләштерә. Әле тагын 100 башлык бозаулату торагы да төзеп куйганнар. Хәзер Кукмарадагы мондый кооперативларның эшчәнлеген башка районнардан да килеп өйрәнәләр. Кооперативка керүчеләрнең айлык хезмәт хакы күпме? Яңача эшләүдән алар канәгатьме? Киләсе видеоязма әнә шул хакта. Артем Михайловның кооперативка кереп эшли башлауына 2 ел. Аңарчы Казан аграр университетында белем алып, фермер әтисенә булышкан. Армия хезмәтен үтеп кайтканнан соң исә Восток хуҗалыгыннан сыерлар сатып алып, шушында эшли башлаган. 4-нче яртыда торыла инде. Даяркаларны алып киләбез, алар күрше авылдан. Аларны алып киләбез. Савым башлана. Бөтен әйберне тикшереп карап чыкканнан соң, кайтып шәйләр чыгып киләбез дә, кире киләбез инде. Кире яңадан тирис чыгару эшләре башлана. Корм алып кайтыла, корм бушатыла башлый. Шул эшләр беткәннән соң инде аннары обедларга кайтып киләбез инде. Кайтып 1 сәгать, 1-2 сәгать барыбер ял ителә. Аннары кичкә 4-нче яртыда тагын башлана инде эш шулай. Әтисе белән эшләгән елларны бүген дә искә ала Артем. Шул ук сыерлар бит юк исә. Тик хәзер сөтне мулдан бирәләр. Эш шартлары да күпкә җайлы. Техникасы ватылып тора, солярка да кирәк. Бөтен нәрсәне булай күмәкләшеп эшләгәндә барыбер икенче төрле инде. Бөтен әйбердә бер-береңә булышып, нитеп, тем более без әзер азык сатып алабыз монда. Шуңа җир белән әйбер беләшергә кирәк түгел.
Бірден мәшәкате әзрәк, икенчедән сөт күләме арта, ди Артемның әтисе Юрий абыйда. 5 ел элек ул агростартап программасында катнашып фермер хуҗалыгы ачкан булган. Шортлар буенча тагын 2 ел мал санын киметмәскә тиеш. Бүген ул да сыерларын шушы мини-фермага күчергән. Үзебез аерым гына эшләгән вакытта безнең шул сыерлар инде 25-27 литрдан даган арттырып булмады. Средний бер көндәлек тәүлек савымга дип әйтергә кирәк. Бергә инде кооператив белән бергә катнашып кушылып эшли башлаганнан бирле где-то 2 ай ярым чамасы кармага адаптация ясалганнан соң безнең инде шул ук сыерлар 35-37-40 литрга хәтле сөтнең күләме артты дип әйтергә кирәк. Бу инде теге мактанып та әйтү түгел, алдап та түгел, бу чын барлык. Нидән гыйбарәт соң ул Кукмара асулы белән эшләүче мини-сөтчелек фермалары? Бу эшне оештырып җибәрүчеләрнең берсе Алексей Леонтьев бу турыда тәфсилләп сөйли. Хәзер инде аларның тәҗрибәсен башка районнардан килеп тә өйрәнә башлаганнар. Бу эшнең төп максаты авылларда мал санын киметмәү, авыл халкын эшли итү. Ярый, тик ферма булгач мал кирәк. Булар үзеңдә булса яхшы, булмаса сатып аласың, ди Алексей. Кемдер кредит алып ала инде, кемдер инде аны кооперативка без аны общий кооперативтан, например, плем хуҗалыктан кооператив сатып алды да, кооператив сатты шуларны үзләренең эшчеләренә. И шуның нигезендә без инде монда 6 миллионга якын субсидия алдык. Кооператив оештыручыларга дәүләттән ярдәм шактый, федераль бюджеттан да, республика тарафыннан да бирелә. Шуңа общий кооперативка 81 миллион дәүләт акчасы бирелгән, ул бит кичкә сума түгел. Асфальтны дәүләт салып бирде. Подъездной юллар 8 миллионга якын җир, бетон, алдан арттан дәүләт салып бирде. Утны дәүләт сузып бирде. Ферма сайын 3 миллион акча бирде. Техниканы ярсына бирде. Сыерны ярсына бирде. Нишләүчебезгә сайын. Кызыксындыру чарасы буларак, шушы мини-фермада сыер асраучыларга да һәр литр сөт өчен субсидия кайта. Кооперативта әгъза булып торуың гына кирәк. Без монда килгәндә, условиялар куйганда, беренче инде кооперативта булган кешегә без 1 сумга кыйбатырак сөтен алабыз, 10%ка өчүзрак кармасын бирәбез. Бүген үзең ферма төзеп дистәләгән сыер асрыйсың икән, эшеңнең никадәр күплеген үзең генә беләсең. Төрлек азыгы әзерләү өчен җире кирәк. Ул җирне эшкәртү өчен техникасы, анда утырып эшләргә механизаторы, ягулыгы, запас частьләре, саны китсәң кулдагы бармаклар да җитмәс. Ә менә кооперативка кушылган очракта бу эшләр өчен башың авыртмый дигән сүз. Монда инде безне һәрбер кеше үз эшен генә башкара инде. Кемдер инде сыер сава, кемдер инде җыештыра, кемдер инде организационный эшләр белән эшли, кемдер карма үстендә, кемдер ветеринария үстендә. Безнең монда кооперациядә һәрбер кеше үзенең өлкәсендә специалист булырга тиеш инде. Шуңа күрә инде бер-берсен алар алыштыра да алалар, аның арасында жолда бирә алалар. Телисең икән сыерларыңны үзең савасың, теләсәң сыер саучы яллап хезмәт хакы түлисең. Кирәк вакытта аутсорсинг шартларында килеп мал табиблары хезмәт күрсәтеп китәләр. Шура авылындагы кооперативта 24 башлык 8 ферма һәм 100 башлык бозаулату торагы эшли. Димәк, барлыгы 9 кеше. Ой ахырында сөттән килгән табышны барлык чыгымнарга бүлгәннән калганы үзеңнең хезмәт хакың дигән сүз. Акчаны булай да алырга мөмкинсең, теләсәң банк картасына күчерәләр. Миңа зарплата белән бөтенесе белән шул 200-га якынлаша инде. Ярак калмый. 200 мең. Шундан. Ә монда бит әле ярак, синең монда үзеңнең сыерларың тора бер фермага. Сиңа 200 мең чыга торгандыр. Ә гади сыер саучыларга күпчә? Гади сыер саучылар безнең 60 тирәсе алып баралар. Монда ялгышмасам 184 сыер, алар савалар, 2 даярка сава, 1 куышы. Алар 60 тирәсе алалар. Куа торган кеше аерым акча ала инде. Ул 40-45 тирәсе аларның. Әлбәттә, мондай эш рәвеше сыер асраучыларга файда гына китерә. Ә менә шушы эшләрне оештыручы агрофирмага өстәмә мәшәкатьләр генә тудыра түгелме? Агрохолдинг монда инде кармасын сата, бозауын сатып ала, сөтен урнаштырып, аның разницасын итә. Агрохолдинг ягы аңа файдалы, КФХ ягы, ЛПХ или самозанятый, получается, гарантированный корма бар аның, гарантированный сөткә сбыт бар, аутсорсингда ветврач бар, ассимилятор бар. Менә ул яклары гарантированный. Шуңа күрә инде һәрбер кеше үзенең файдалы өлешләре бар инде. Теге якта да, бу якта да.
Кукмара районында бүген 10 терлек азыгы әзерләү үзәге эшли. Үзегә кайсы якын терлек азыгын шуннан сатып алырга мөмкинсең. Сыйфат ягыннан да сайланырга хокукың бар. Ә менә азык әзерләү үзәге булмаган районнарда эшләүчеләргә нишләргә? Кармацентр булмаган районнар, кармацентрны куярга, кармацентр нәрсә инде? Бер 30 куплы бер тимер бочка бит инде. Аны битне коймаслык хуҗалыклары юк инде. Менә кайсы районда юк инде безне ошату. Ошату безнең миксерлар бар, тагылган ярга, например, тракторларга. Шуны стационарный итеп, стационарный миксерны урнаштырып, добавкаларны кертә торган итеп киләсәң, моны инде любой сельхозпредприятие, животновство белән заниматься итә торган любой сельхозпредприятие базасында моны эшләп була. Монда ысул белән эшләү турында Алексей Леонтьев башта район җитәкчелеге белән фикер алышкан, аннары аграр министрлык, хәтта республика рәисенә дә җиткергәннәр. Бүген инде нәтиҗәсен күрәләр. Хәзер шушы алымнарны өйрәнергә дип Кукмарага башка өлкәләрдән дә кызыксынучылар агыла. Мондай мини-сөтчелек фермалары күбәйсә, авылларда мал саны да кимемәс иде. Ә иң мөһиме, авыл сакланып калыр иде дигән фикердә Алексей Леонтьев. Һәрбер җирлектә, һәрбер авылда булса инде мондый мини-молочный парк вообще оптимальный булыр. Хотя бы авылда булмаса җирлектә, районда. Зур фермаларда да, 24 башлыгында да тәртип һәм технологияны төгәл үтәү төп шарт. Ул азык әзерләүдән башлана. Пешәнне чәчәккә берләнү вакытында я бераз алданрак чабу. Хәтта азык культураларының нинди биеклектә чабылуыннан да тора. Икенчедән, фермадагы терлеккә аерым игътибар булырга тиеш. Бигрәк тә буаз сыерларга. Әгәр дә сухостойный сыерны без перегрели, Буаз сыерга су аз эләксә, артык кызу булса, картага чыккач күләгә булмаса, ул артык жылынып китә. Нәтиҗәдә 40 килограммлы бозау урынына ул 36 килолыгына булып туа. 4 кило айырма күп тә түгел кебек. Тик авырлык кимегәч, бозауның эчке органнары да зәгыйфләнә дигән сүз. Шушы бозау үсеп җитеп, сөт бирә башлагач та ул зәгыйфлекнең зыяны сизеләчәк. Терлекчелек белгече Рөстәм Галләмовның киңәшләрен юкка гына китермәдек. Кооперативка кереп эшләгән очракта бу киңәшләрнең барысында тормышка ашырырга мөмкин. Синең оештыру эшләрендә кайгың юк икән, димәк сыйраңны да, бозауыңны да җиренә җиткереп тәрбияли алырсың дигән сүз. Узган тапшыруларда без кулланучылар җәмгыятьләре таралган яки банкротка чыккан районнарда яңа төзелгән кооперативлар хакында хәбәр иткән идек. 2019 елда башланган яңарыш шактый районнарда кулланучылар җәмгыятьләрен янәдән эшләтеп җибәрде. Шүпрәле районында да шундый ук хәл күзәтелгән була. Кулланучылар җәмгыяте бөлгенлеккә төшкәннән соң район 6 ел ансыз гына эшли. Аны яңадан торгызгач, хәзер авыллардагы кибетләре дә ипи пешерү комбинаты да эшләп киткән. Шушы 5 ел эчендә 5 яңа кибет төзеп куйганнар. Тик менә киләчәктә ул кибетләрне саклап калып булырмы? Кечкенә һәм уртакул авылларда халык саны кими дип борчыла җитәкчеләре. Димәк, сәүдә итүнең бүтән ысулларын кулланырга туры киләчәк. Шүпрәледәге ипи пешерү комбинаты 6 еллык тәнәфестән соң 2019 елда кабат эшли башлый. Бер туктаган эшне җанландырып җибәрү җиңелләрдән булмый әлбәттә. Пешекчеләр таралып беткән, сатып алучылары бүтән ипи пешерүчеләргә ияләшкән була. Әле бит янәшәдә генә күрше Ульян өлкәсе урнашкан. Көндәшлек тә көчәйгән вакыт була бу. Без хлебзавод зданиесе алып, киридән инде шул восстановить бөтен коммуникацияларны, оборудованиеларны яңартып, бөтен яңадан газ кертеп, электро ниләрне бөтен нәрсәләрне алыштырып инде коммуникация дигән кебек. Шулай где-то ул вакытта 6 миллионга якынрак акция вложить ителеп, хлебзаводны яңадан 19 елның акырындарак ноябрьләрдә киридән ачып җибәрдек инде. Ачылган мәлдә күрсәткечләрдә мактанырлык булмый әле. Көненә шул 200-300 килограмм ипи һәм камыр ризыклары пешерә башлыйлар. Акрынлап җитештерүне арттыра барып, бүген менә 1 тонна 200 килограмм чиген үткәннәр. Ипи пешерүче Гөлфия Гәрәева да ипи пешерү цехы кабат ачылган көннән бире дә хезмәт куя. Бишәү эшлибез. Күп төрле, 170 төрле бардыр. Буйбичкаларыбыз бик күп. Илгәрә бездә җайлы бит, хәзер җаманасы яхшы. Эшлибез, тырышабыз. Чакчаклар ясыйбыз. Рецептларны каян аласыз? Үзегезнеке белән төрле җыйда төрле. Үзебездән дә, үзебезнеке безнең. Теге күптән, без бит инде күптәге олы хатыннар эшлибез, эшләгән элеккеге опытларыбызны хәзер монда кертеп ибәрдек. Шулай эшләп барабыз. Кабаттан сатып алучыларның ышанычын яулар өчен шактый тырышырга туры килә. Бер үк вакытта камыр ризыкларын пешерүдә үзләренең ысулларын куллана башлыйлар. Үзебезнең халык үзебезне ярата. Район авыл җирләре үзебезне ярата. Үзебезне сайлаган. Хәзер үзебезнең клиентларыбыз бар, үзебезнекеләр. Шулай үзебезнекеләргә Аллага шөкер.
кетіп тора. Пирогlarыбыз бик әйбәт ди балалар, инде без кинәнеп ясыйбыз, тагында яхшыртырга тырышабыз инде. Начинкаларын да яхшылап әйбәтләп куябыз. Мәктәпләренә ябыз, бит инде без мәктәпкә барабыз, мәктәпкә пешерәбез, больницага пешерәбез. Дөрес, ризыкны пешерү бер нәрсә, аны сату юнәлешләрен җайга салу икенче әйбер. Хәзер авылларда кибет тотучы шәхси эшмәкәрләр белән дә килешүләр төзелгән. Мәктәпләргә ипи таратуда гарантияләнгән сату булып тора ди җитәкчеләре. Мәктәп системасында ипи инде хәзер керелә через АБК инде бәхетле. Безнең Державский районның полностью питание, детский питание аларда. Без алар аша договор төзеп, бөтен школларны тәэмин итәбез. Балаларга инде шул безнең ипи, Державский ипи пешерелә инде. Шулай уганнан соң безнең менә берничә школда буфет бар, үзебезнең инде дополнительно шул выпечкаларны сатабыз. Аннан соң ЦРБда безнең больницада шул анда как ипи эшне үзгә кеше эшли, но безнең продукцияны алып шунда саталар инде. Хәзер Чүпрәленең ипи пешерү комбинатын аякка бастырдык ди Альфред. Бу эшне башкарып чыгуда ул Татарстан кулланучылар берлегенә рәхмәтле. Автолавкалы машиналарда кайтарылган. Товарны авылларга илткәндә арайраклыгы 11 чакрымнан артса, юл чыгымнары да субсидияләнә. Автолавкалар атнага 2 мәртәбә авылларга йөри. Кибетсез авыллардан тыш, кибете булган авылларны да шитләтеп узмыйлар. Анда да аларны авыл халкы көтеп ала. В неделю 2 раза приезжает. Ипи комыр ризыкларын юратып алалар. Автолавканы монда яшәүче халык та мәктәпкә, хастаханәгә килүчеләр дә көтеп тора. Иң мөһиме товарлары тәмле һәм сыйфатлы. Бүген Чүпрәле районында республика программасы белән салынган модульле җыйнак кибетләр эшли. Киләсе елга тагын берне төзергә исәпләре. Татарстан кулланучылар берлегендә әйтүләренчә, бу программа киләсе елларда да гамәлдә булачак. Бу магазиннар салыначак безнең киләчәктә дә инде. Бүгенге көндә безнең ул магазиннар 146. Киләсе елга да менә ел саен быел да уны салыбыз, киләсе елга да шулай планда каралган ул безнең инде. 5 ел элек Чүпрәле кулланучылар җәмгыятен оештырганда беренче эш итеп макулатура җыюны башлап җибәрәләр. Хәзерләүләр конторасында бүген дә эш кайный. Ай дәвамында 20 тонна макулатура җыеп узаталар. Бәяләр бераз төшкән ансы. Картонның килограммы 5, гәҗит журналларныкы 6 сум. Күләм булгач файдасы кала инде ди Илнар Вилданов. Китерәләр мышлами сортируем. Все по отдельности, картон отдельно, как говорится, газеты отдельно, архив деген аккагаз тоже отдельно бара, китаплар отдельно. Это все он прессуется, то есть укомпонируется инде по объему, чтобы меньше занимало. И без инде сдаем все это неләргә үләнгә. Ире мал тиресендә шушында ук җыялар. Анысының да бәяләре куанырлык түгел соңгы вакытта. Бәя юк дип халыктан җимида булмый. Районнарыбыздан шулай авыллардан китерәләр безгә, хәт сыер тиреләре булсын, хәт үгез тиреләре, алар по разным ценам баралар инде. Бездә, например, сегодняшний день үгез тиресе, например, если будет 25 рублей, сыерныкы инде более тоньше, где-то в районе 15 рублей бара инде. Шул без аларны тоже тызлап, бузылмастан ясап кутлап куябыз да, аларны килеп уже у нас забирают. Чүпрәле кулланучылар җәмгыятенең җирләре дә бар. 800 гектарда бөртеклеләр игәләр. Быел көн багышта үстереп караганнар. Дөрес, кулланучылар җәмгыятенең төп хезмәте сәүдә. Тик бүген бер юнәлештә генә эшләп алга китеп булмый ди сәүдәгәрләр. Бер үк вакытта җитештерүне, җәмәгать туклануын җәелдерергә кирәк. Авыл җирлегендә яшәүчеләр җитештергән чималны җыеп урнаштыруда алар җилкәсендә. 2019 елда кайбер районнарда кабат торгызылган кулланучылар җәмгыятьләре, кооперативлар да акрынлап үсеш юлына баскан бүген. 20 елда где-то 50 миллионга якын инде общий безнең оборот дигәндә 22-не бетергән идек, где-то 42 миллион белән үсеш бара. Быелгы пока инде ел агар бетмичә әти булмый, но 9 айлык нәтиҗә белән караганда да бер 10-15% чамасында үсеш бара инде сатуда безнең. Уртакул һәм кичерәк авылларда халык санының ел сайын кими баруы кызганыч. Альфред Низамов сүзләренчә, киләчәктә автолавкалар тагын да күбрәк кирәк булачак әле район сәүдәгәрләренә. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгыз булса, аларны безгә экранда күрсәтелгән WhatsApp номерына язып юллый аласыз. Исәнлектә күрешергә язсын.